davom etamiz. Oldagi salamimiz Samara өлкәсе, Пахвиснево районы, Мочилиевка авылында туып үскән. Бүген үзенең олы юбилее 80 яшь тулу көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Абдрахманова Зәмзәмия Әхмәт кызына юллыйбыз. Яраткан әниебез, әбекәебезне сезнең тапшыру аркылы котлап китәсебез килә, дип язганнар балалары Шәүкәт, Тәнзилә, Наил, Гөлфия, оныклары, оныкчалары һәм бар племянниклары. Иң газиз, иң сөекле әниебез, кадерле әкиебезне очратып, яшьлектә матур гаилә коралар. Татулыкта, матур мәхәббәттә бу дөньяга 3 бала тудыралар. Матур гына гомер барганда, бик иртә 32 яшендә әҗәл кызганмыйча әтиебезгә килә. Мәңгелеккә ярты җаны белән хушлашып, әниебез 3 баласын кышып, ялгыз кала. Ләкин аның кайнар кочагы суынмый. Ул безне күкрәгенә кысып, иркәләп, назлап үстерергә бар көчен бирә. Барыбызны да башлы күзле итеп, олы тормыш юлына бастыра. Бүгенге көндә инде әниебезнең 4 оныгы, 5 оныкчыгы бар. Без барыбыз да аны нык яратабыз һәм гаиләбезнең иң кадерле кешесе итеп хөрмәтләп яшибез. Сөекле әнкәебез, гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәргәнсеңдер. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барын да аңлап яшибез һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә, гафу ит. Әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак без сиңа. Бүген туган көнеңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, ә гомерләрең бәхетле булсын зинһар. Газизыбыз безнең. Бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгырып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәебез, фәрештәдәй изге күңелле син. Без синең сабырлыгыңа, түземлегеңә, акыл тәҗрибәңә таң калабыз. Газизыбыз безнең. Бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кушасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлибез иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген газизәнкәебез күзләреннән яшьләр коела? Син җылама, матур елмай әле. Син елмайсаң җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап, газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын. 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә йөрсен олы бәхеткәем. Кадерле Зәмзәмия Әхмәтовна, чын күңелдән без дә бар якыннарыгызның матур котлауларына кушылабыз. Олы юбилеегыз котлы булсын. Ә инде алдагы җырны бары сезнең өчен багышлыйбыз. Бәхетле булыгыз. Назлап йөрәктә шатлыгымнан күзгә яшьләр тулган. Рәхмәтле без сиңа мәңгегә. Әни синең җылы карашларың, дәва карчык бөтен кайгыдан. Кочагыңны сагынып, кайтырбыз без туган нигезгә. Кочагыңны җәеп каршылыйсың,
yalmayu Gönüllerde yanda seni